Сәлем, бұл маршрутка проекты береді сеңа да, меңа да яқшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яратқан урыннарын, урамнарын, биналарын бір сүз белән әйткәндә яратқан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, шақырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Крәшен шибәре, этно-музыка амбассадоры, кайчандыр гаделлек өчен көрәшергә теләгән юрист, хәзер җырчы Татьяна Ефремова. Аромасыз, исәнмесез? Син бүген безгә консерваториядан башларга тәкъдим иттең. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе 1945 елда югары дәрәҗәле музыкантлар, педагоглар, башкаручылар һәм композиторлар әзерләр өчен барлыкка килә. Аның беренче ректоры татар мәдәнияте һәм сәнгате эшлеклесе Нәҗип Җиһанов була. 2001 елда уку йортына нәкъ аның исеме бирелә. Мин дөресен генә әйткәндә, кичкенә чакта бөтен кеше җырлый белә, бөтен кеше көрәшен дип уйлый. Чөнки өйдә көрәшеннәр, туганнар көрәшеннәр, авылга барасы көрәшеннәр, бөтенесе җырлый, теге җырлый белү, теге ниндидер сверхъестественный талант дигән әйбер юк иде бездә. Дөресен генә әйткәндә, элек мин үзем уйлыйдым, җырчы эшменә инде ул, теге бөтен кеше җырлый. И мин мәктәптә прокурор булырмын дип әзерләнеп, огларны бирә идем, имтиханнарга әзерләнгәнем. Һәм 2015 елда мин этнолагерь Айбалыга эләктем. Ул крәшен балалары өчен лагерь. Анда мине Геннадий Михайлович күреп, ишетеп алды да, әйдәр безгә консерваторияга укырга килде. Мин менә әйтергә дә оят, ул вакытта консерватория нәрсә икәнен дә белмим. Мәктәп консерватория мәйдем, нәрсә ул? Өйгә кайтып, Google-га менә что такое консерватория дип, аннары укып чыктым, мәйтәм, боже мой, мәйтәм, какой, мәйтәм, мине монда алмыйлар да, мәйтәм, нәрсә икәнен дә белмим. Менә син бит профессиональ рәвештә моңа кадәр музыка белән шөгыльләнмәгәнсең дип беләм. Теге күп балалар шикелле музыка мәктәбенә йөрдем. Чөнки әти белән әни йөрткәннәр, теге мин музыкант була дип түгел, теге для общего развития. Хобби буларак инде. 16 яшымда җырларга өйрәнәсе килә дип, 1нче класска бардым. 2нче музыка мәктәбенә. Моны инде үзең ничектер теге русча әйткәндә осознанный выбор буларак. Менә кичкенә генә балалар утырады, 1нче класс балалары, и мин. Алар белән бергә өйрәнеп, менә мин 20 яшымда музыка мәктәбен бетердем, 21 яшымда консерваторияны тамамладым. Мине башта консерваторияга алмадылар. Мине 10нчы класстан соң ГИТИСка да чакырганнар, Туманов созвездие Дмитрий Александрович. Ишетеп, давай, дочка, приезжай к нам в Москву в ГИТИС учиться, диде. Анда бер имтиханнарны бирергә кирәк. Монда керер өчен бүтән имтиханнарны бирергә кирәк. Поселок баласы ул чакта әле минем Казанга да бик йөргәнем юк. Аннары уйлап куям, әйтәм, кем көткән мине Мәскәүдән, Казанга да чыккан юк дип. Мин инде менә консерваторияга әзерләнә башладым. 11нче класска мин репетиторларга йөрдем, сольфеджио буенча, гармония буенча. Мин экзаменнар бирдем, проходной балл 85 балл. И минем белән керә имтиханнарны биргән кызлар 87 балга бирделәр. Урын икәү генә. Түләп акча, түләп укытып булмый. Только бюджет, 2 бюджет и 1 целевой. 1 целевой уже занято, 2 бюджетный кала. Аларның 87 балл, минем 85. И менә монда, бүген мама белән дә сөйләштек аны. Миңа әйтәләр, вы не поступили дип инде. И минем мама менә монда жылады. Минем маманың вообще кеше алдында жылаганы юк иде. Мәйтәм, ник жылыйсың, юк шуга әйтә. Ну неужели минем бала шул кадәр укып, менә, как говорится, я этот весь год менә положила на это. Ул аны теге үзе карап, үзе күзәтеп, синең ничек әзерләнгәнне. Репетитор, рус теленнән, английский, сольфеджио, гармония, расшифровка, шуларны бөтенесен әзерләп. Мама әйтә, ничек инде шул кадәр әзерләнеп, тагын нәрсә эшләргә кирәк инде монда керер өчен дип,
Мәйтәм, ярар инде, мен ишетәсең инде булмады. Мәйтәм, ярар, бер ел көтәбез инде, потому что ул биргән экзаменнары белән башка җиргә кирип тә булмый. Миңа монда әзерләнүе бик читен иде, чөнки менә бер атна каладыр вступительный имтиханнарга кадәр 2 көн алдан булды минең керәшен шибәре конкурсы. Миңа бик каты әзерләндем. Мин көндез әзерләндем экзаменнарны, төнне белән әзерләндем. Шул бәйгегә. И менә мин Аллаһка шөкер ул елда җиңдем. И миннән самый еш бирә торган сорау керәшен шибәреннән соң. Акчаны кая куясыз? Акчаны кая куясыз? Мин анда ул елда 50 мең җиңгән идем. Мин җиңгәнче уйлыйдым, менә җиңгәндә үземә шуба алам дип сөйләдем. Аннары мин утырам, әйтәм, кайбер кешенең какой анда шуба, теге элементарный базовый әйберләр дә юк. И мин үз укытучым дип әйтим, инде вокал, ул минем вокалда укытмады. Безнең Осиноводагы клубта Рездан Рахматовна директор булып эшлидер. Аның белән бергә безнең больницага барып, без сорадык, безнең поселокта менә авыр хәлгә калган бала бармы берәр нинди менә при вас прикрепленный, может берәр нинди теге ярдәм кирәктер дип. Менә бар шундый бала, аңлаттылар инде, ул 12 яшендә 30 килода теге югыя. И аңа теге башын тота торган коляска кирәк иде урамда җитәргә. 48 меңгә заказ ясап, 1 мең доставкасы, 1 меңгә мин аңа аннары теге тәмле берләр алдым, әйтәм, все, әйтәм, мин үз бюджетыма әйтәм, беләсегез килсә, мине күпме кеше орышты, алай иткән өчен, нәрсәгә ул сиңа, син бит укырга керә торган бала, әле үзеңә кирәк дип. Әйтәм, я не поступила, әйтәм, ладно. Әле мин аны не то что кешегә әйтмидер, мама белән папага да әйтмидер. Кухняга чыктым, әйтәм, мам, пап, әйтәм, миңа сезнең ярдәмегез кирәк, әйтәм, менә шундый пунктка барып, әйтәм, зур әйберне алып, әйтәм, бер кешегә барырга кирәк. Ник нәрсә соң ул миңа папа? Әйтәм, ярай инде, әйтәм, зур, әйтәм, мин аны просто әйтәм, үзем күтәрә алмыйм. Әйтәм, үзем күтәрсәм, әйтәм, сезгә әйтмидер. Без килдек, папа күтәрә, нәрсә соң бу шундый авыр нәрсә үзеңә алдым, әйтәм, миңа түгел ул. Мин аларга сөйләдем. Эй, кызым, ник безгә әйтмичә җөрдең? Әйтәм, баштан әйтәм, ахырына җиткәзгән, әйтәм, сөйләрмен. Мин мама белән папа белән бергә шул гаиләгә барып, алар 3нче этажда торалар. Безгә ишекне ачтылар, шундый матур әнисе, бик ярдәмле инде. Ой. Ул әйтте миңа, малайның исеме Илья. Мне, говорит, Илья сказал, спасибо, что я увижу эту осень. Потому что аның андай коляскасы булган, но ул аны уже үскән. Теге зур коляскага әле акча җыеп бетермәгәннәр. Өлгермиләр, чөнки, ну, теге бәрбер кыйбат тора бит инде, башка даруларга да акча кирәк. И вот в этой осенью мы выйдем на улицу, диде. Мен шул сездән әллә әйтәм, все әйтәм, хәмдә җылый башласам, әйтәм, чыгам, мин әйтәм, все әйтәм, спасибо әйтәм, менә сезгә бүләк. И мин чыгып барганда, аның әнисе миңа шундый сүзләр әйтте: "Пусть его ангелы-хранители и вас берегут". Мин җылый чыгып киттем. И барам уже машинага отырга. Менә машинаның ручкасын алу гына булды, миңа консерваториядан шалтыраты. Это Татьяна Ефремова, я говорю, да. Вы подавались? Там, да. Я говорю, не поступила. Мы знаем. Безден, говорит, бір журналистка забрала только что документы. Если хотите, можете поступать. И так посмотрела. Я говорю, конечно. И без шелок приехали подписывать все. Кайбрак ташлай килеп чыга бит. Син берәр нинди яхшы эшлисең икән, ул сиңа да ничектер әйләнеп кайта. Бәлки бу бәйле дә түгелдер. Дөньяны яхшырак итә андай бергә ышансаң. Менә дөресен әйткәндә, мин беренче тапкыр бу историяны сөйлим, бер көнгә дә сөйләмәгән. Чөнки менә бездә бар бит шундый счастье любит тишину. Теге әйбәт эш эшләсәң күрсәтмә, әйтмә. Аннары мин карап утырам, бөтен җирдә теге җәмында ызгышалар, җәмында сугышалар, җәмында начарлык. Мәйтәм, ник бәхетле теге яхшы мизгелләр турында әйтмиләр. Мәйтәм, Миңа калса ул кайберәүләрне илһамландырырга да мөмкин. Теге менән ниндидер кайбер кеше бит менә андый эшләр эшләми, чөнки ул эшләп карамаганда һәм ул аны ничек булышы була икәнен дә белми. Менә ничектер шулай итеп менә ишетеп, менә бу тарихны бәлки берәр кешенең дә ничектер кичкенә итеп кенә булса да, берәр менә шундый мохтаҗ кешегә
ярдәм итәсе килер. Һәм син монда этномузыколог юнәлеше буенча укырга керәсең. Нәрсәне аңлата ул? Этномузыкологка керергә укыйм дигәч, миңа күпме кеше әйтә, врач мәллә ул дип. Ул яшынан да фәнни эш белән шөгыльләнүче нинди Миңа мама да әйтә, кем булып чыгасың соң син, аннары кая эшлисең? Дөресен генә әйткәндә, без монда менә бу зданиедә укыйдык, без здание народников. Без анда теге фәнни эш белән дә фәнни эш эшлидерик, аннары җырлыйдырык та, бийдерик та. Беренче курстан соң без менә теге обязанность шикелле инде ул безнең экзамен буларак барды. Экспедициягә бару. Һәм мин Теләче районындагы яшәүче керәшеннәр турында аннары дипломный эшемне яздым. Менә шул экспедиционный записларга нигезләнеп. Бу теге керәшен җырларын әбиләрдән яздырып барган шул эш турында әйтәсез. Без бер атна авылларда торып, әбиләрнең өйләрендә кем ничек кияүгә чыккан, нинди гырыф-гадәтләр булган, нинди җыр җырлаганнарын, менә шуларны яздырып, аннары 2-3 ел эчендә шуларны расшифровать итеп, һәр сүзен, һәр сулыш алуларын. Менә хәзер безнең һәрбер студентның үз сборнигы 180 җыр анда менә элеккеге җырлар. Менә әле ул кая булырые без яздырып калдырмасак. Безнең икенче ноктабыз бу милли китапханә. Qozon Milli Мәдәният үзәге 1991 елда Иша һәм мәдәни агарту, ял итү, күңел ачу, мәдәни чаралар үткәрелә торган комплекс буларак эшли башлый. 1996 елда төп бина каршысына 40 метрлык Хөррият скульптурасы куелган стелла урнаштырыла. Үз вакытында бинада Qozon шәһәр филармониясының иҗади коллективлары да үз эшен башкара. Qozon бию ансамбле, Qozon нуры халык уен кораллары оркестры, La Primavera Qozon дәүләт камера оркестры, Идел егетләре халык эстрада фольклор ансамбле һәм башкалар. Бүгенге көндә бинада яңартылган Татарстан Республикасы милли китапханәсе урнашкан. Син монда еш буласың? Мин монда китап укучы түгел. Теге репетицияларга еш килүче артист дип әйтсәм дә була микән? Шулай дип әйтәм менә. Амың мәйданчыгында инде. Монда сезнең берничә спектакль чыккан иде. Бу Әлиф һәм Саксак. Дөрес. Һәм бу спектакльләр зур уңышка ия булды. Төрле премиялар якларыннан да, тамашачы мәхәббәте дигән тамашачы мәхәббәте ягыннан да. Консерваториягә укырга кергәч, теге этномузыколог, этнический вокал, этнический манерада әле кеше теге җырлаучы кеше юк иде даже гелле. И миңа bir künne Tufan rejissör şалтырата әйтә, Татьяна, здравствуйте, без сезне менә шундый проектка чакырасыбыз килә. Мин башта курыктым, үз куркуымнан ризалаштым. Аннары килеп, әйтәм, нәрсә эшләргә кирәк? Надо импровизировать на этнические мотивы. Мин импровизацияның нәрсә икәнен белмидем, әле этнический мотивында, әле теге бәк разбираться итүче кеше түгел. Именно шулай бергә эшли башладык без. Җәй буе без әзерләндек Әлиф спектакленә. Аллага шөкер, ул спектакль безнең уңышлы булды. Беренче гастрольләргә мин шул Әлиф спектакле белән чыктым. Әле ул вакытта миңа әле 17 яшиеме, минем мама белән папа разрешениялар язып, что без разрешаем балабызны чит илгә җибәрергә гастрольләргә. Мен шулай итеп чыгып киткән бала булдым мин беренче гастрольләргә. Аны Нурбәк хәзер дә әйтә. Теге безнең Таня, безнең күз алдыбызда үсте, мәктәпне бетереп, уку йортларын бетереп, белемнәр алып, кияүгә чыкты, бала тапты. Мин аларның балалары күк, менә аларның күз алларында үсеп, әле менә килгәч тә Нурбәкнең бит аның тормыш иптәше Алена, Крашин кызы, мин аңа гел Алена тути дип йөридем. И Нурбәк миңа әйтә, менә ул сиңа Алена тутаң, миңа жизни дигән. Әйтеп ярар. Кайбер чакта жизни дип әйткәндә кешеләр теге без туганнар дип тә уйлыйлар инде. Менә шундый хәлләр дә булган. Теге үзеңне уңайсыз хис итмәдеңме соң барыбер теге тәҗрибәле кешеләр һәм олырак синнән? Мин ул менә хәзер килгән булсам, минем эш пошары. Теге чакта теге мәктәп бетергән, мин аны уйламыйдым да. Теге киләм, җырлыйм, аралашабыз, аннары гына минем теге башыма килә башладым әйтәм. Без бит мәйтәм Илмир Низамов белән сөйләшеп утырабыз. Мәйтәм мин бит Илмира Калимуллина белән җырлап басып торам. Менә шул вакыттан бирле алар белән менә 8 ел бергә менә иҗат итәбез.
дус тату яшибез гел элемтәдә. Шуңа күрә монда килү мине бик күп шәхесләр белән таныштырды. Ие. Мин аның өчен бик рәхмәтле. Синнән крәшеннәр һәм крәшен җырлары, крәшен мәдәнияте турында сорыйсым килә. Син үзеңнең иҗатыңны тулысынча әлеге юнәлешкә багышладың дисәм дә ялгыш булмас. Синең иҗатыңда шул кадәр крәшен мәдәниятенә мәхәббәт сизелә. Теге ул ниндидер бер көнлек тәгә. Так, всё, мин бүгенге көндән шулай җырлыйм дип алай булмады ул. Минем аңа бик теге исем дә китмидер. Бер моментка кадәр безгә мәктәптә сочинение язарга куштылар, как я провел лето. Именно анда семекләр турында яздым, шүкләр турында яздым, әби белән җырлаганнарны яздым, полный менә костюмнар турында яздым. Мин аны уйлаганым, бөтен кеше шулай яши дип. И хәзер мин яздым да җибәрдем. Теге тетради сдали, и икенче дәрестә миңа укытучы әйтә: Таня, я говорю, что? А ты можешь нам прочитать свое сочинение? Мин шулай чыгып, класс алдында укып бирде, и минем классташларым шаккатып утырды. Ә мин шаккатып, что балалар үзләре кем икәнен дә белмиләр. Теге не национальность, теге телләрен әйтим дә инде. Костюмнарын күргән юк. Мин аңа шул кадәр шаккаттым. Әйтәм, ну ничек инде? Мәктәптә мин әкият формасында үз теге милләтем крәшеннәр турында сөйли башладым. Аннары консерваторияда укыганда мин теге дәресләргә, параларга килгәндә шундый тамакса киядирем, теге тәңкәләр белән. И миңа теге студентлар да башка укытучылар: "Что это такое?" дип. Мәйтәм, бу мәйтәм тамакса, мәйтәм кияүгә чыкмаган кызлар киеп җиргә. И мин шулай дип сөйлим, и аларга менә шундый кызык. И мин уйлап куйдым. Менә Рәсәйдә, Татарстанда менә 172 милләт яши. Ә ул милләтләрнең күпме байлыклары бар, мәйтәм, без не то что инде чит илдә кеше белми, әле үзебез дә белмибез. И мин үземә теге неосознанно бер миссия алдым, что менә мин күпме көчем бар, шул мәдәниятне кешегә танытам дип. И шулай керенгенә, башта үземә кызыгыя, аннары теге специальный җырларны танытып, аннары инде минем уже игътибар итә башладым, что миннән кешеләр нәрсәдер көтә. Һәм крәшеннәргә кагылышлы минем берничә сорауым бар. Ул сиңа кагылмый, теге гомумән крәшеннәргә кагыла. Мәсәлән, беренчесе минем ишеткәнем бар. Крәшеннәр аларны крәшен татарлары дип атаганын яратмый. Әйе. Ни өчен? Чөнки ул алай түгел. Миңа без инде менә кичкенә чактан ишетәдирек, мин әби әйтәдир, мәйтәм без татар, юк, алай да күрмә. Это не теге начар дип әйткән сүз түгел, безнең теге ачуыбыз килә безне бутаганга. Теге әйтәләр бит инде теге крещеный татар, шукынган татар, алар да бар. Безне алар белән бутыйлар. Менә шуңа күрә төрле бер. Мин аны почему еще начала менә крәшен мәдәнияте белән шөгыльләнергә, җырлары белән менә төрле әйберләрем күренеп торсын. Менә күптән түгел Ильфатша бер көнне җыр уйнады. Менә крәшен җырымы булды. Уйнап мәйтәм, юк. Потому что она гармониyaдан ишетелә, что мәйтәм бу мәйтәм башкорт көенә аша. И безнең балалар менә үсмерләр теге ул милләтләрдә буталып, үзенең кем икәнен дә белмиләр. Менә пример такой. Мин булачак ирем белән танышканда, мәйтәм, исеме Владислав. Әбиләре, бабайлары татарча сөйләшә. Мәйтәм, ты кто по национальности? Я русский ди. Мәйтәм, кай җирең русский? Мәйтәм, кто у тебя? Мәйтәм, русский минем мәйтәм. Мама, папа, әби, бабай. Уйлап утыра. Юк ди. Менә белмәгән, менә шуннан хәзер белә инде кем икәнен. Аңлаттым мин аны кем икәнен. Әле кайбер знакомый татарлар да анда бер Айрат дигән мин русский дип йөрим. Мәйтәм, кай җирең русский син? Менә шул менә белмәгәнлектән чыга ул. Мин аны теге вот без крәшеннәр, без татарлар түгел дип теге булай дип амбразурга чыгар өчен димим. Хочу подчеркнуть, что менә крәшеннәрнең бар менә шундый особенностьлар и татарларның. Мин крәшеннәрне менә шулай итеп танытам дип әйтмим инде, менә ниндидер кызыклы фактларны әйткәндә татарлар да кызыксыналар, бездә ничек микән дип. Именно ул менә шундый зур байлык, чөнки миңа менә балалар да яза. Миңа менә
минем бабам, оказывается, кряшын дей менә. Или, например, ой, минем бабам, оказывается, татар булган икән, менә бездә шундый җырлаганнар икән. И менә шуның өчен, потому что алай без байлырак булабыз. Теге менә без татарлар. И все. Менә вот гармошка, менә бию, и все. А то, что есть менә мишәрләр, башкортлар, чувашлар, удмуртлар, менә шулай крәшеннәр. И у меня мозаика шул кадәр матур була, потому что менталитет полностью бүтән менә ул. И миңа калса ул культурадан килә. Мәсәлән, менә татар кызларының нинди менә биюдә даже. Бик аккуратный гына менә хәрәкәтләре, менә крәшеннәрдән тыпырдап, менә жукка гына әллә каян гына чыкмаган бит, менә ул менталитет белән әкрен генә шулай бара менә. Һәм менә бу бәлки бик русча әйтәм инде тупой вопростыр. Менә син бит әйттең бар крәшеннәр, бар крещенные татары. Менә аның аермасын миңа аңлат әле, һәм миңа калса безнең караучыларның да күбесе белмәскә мөмкин. Миңа ул сорауны еш бирәләр. Мәсәлән, безнең халык, теге Татарстанны димим, вообще в общем әйтәм, национальность белән динне бутыйлар. Мәйтәм, мәсәлән, мин грузин кызы. Мин хәзер ислам динен үземә алсам, мин грузин быть не перестаю, то есть мин шулай грузин булып калам. Именно шуңа күрә кеше шуны бутый. Крәшен ул менә православный айрым милләт буларак, ул православный булмаса да крәшен була. То есть динне алыштырудан гына син яңа ни килеп чыкмыйсың. Ну бу бит рәсми фикер түгел бугай. Менә төрле, ничек дип әйтим, Чыганакларда, регионнарда, менә Мәскәүдә андай фикерне әйтсәң, анда бик килешәләр. Чөнки менә без экспедицияларга жүргәндә дә анда бар менә элеккеге безгә менә архивларны ачып, показывает документы, что менә перепись населениеларда ничек язалар: татарлар, запятая, мишәрләр, запятая, чукынган татар, запятая, крәшеннәр, запятая. То есть менә алар все раздельно торалар. Ә хәзер теге ничек дип әйтим, перепись населения аркасындамы инде, белмим инде, нинди бөтенебезне кушты. Наверное, так проще. Һәм миңа калса, менә Иван Грозный вакытында татарларны шукындырган вакытта да бәлки менә шул процесс белән бәлки менә бу талчыкта уже башлагандыр, чөнки теге булган айрым милләт, ул мәсәлән ниндидер мәдәни признаклары буенча бүленгән, һәм барыбер күпчелек крәшеннәр инде алар православие динендә. Миңа менә Иван, кстати, бар шукынмаган крәшеннәр православие дигәч. Миңа менә Иван Грозный турында әйткәндә, мин әйтәм, менә ну допустим әйтәм, менә суга кергәннәр дә, әйтәм, все укыганнар да, менә әйтәм, судан чыгып барганда алар бит әйтәм, вот бу синең костюм, менә шул җырны өйрәнәсең, менә хәзер сезнең шундый гореф гадәтләр дип әйтәм, кем аңлатып утырган инде, әйтәм, ну ул даже менә логик яктан, әйтәм, бар безнең менә свадебный костюмный комплекс, менә баш киемнәре, костюмнары кияүгә чыкмаган кызларның, әйтәм, хатын кызларның, әйтәм, ну алар бит менә просто даже уйласын, ну алай невозможно. Менә ниндидер процесс, эволюция процессы бару белән бәлки инде шундый буталчык һәм шуннан да упрощение дидең бит син. Без аны Рабит Батулла белән дә сөйләштек, ул инде әйтә, ул заманда менә күчкән татарлар, теге шукынган татарлар, бәрбер кире диненә кайта инде ул, потому что алай була алмый, кеше гомер буе бер культурада яшәгән, бер вакытта гына ул күчмәй. Бәрбер алар бәрбер күчеп беткәннәр инде балар кире дип аның белән сөйләшә. Инде ул миңа үзең әйтә, менә син Таня ди, крәшен кызы, ник син үзеңне татай дип әйтмәсең, менә кеше белмәй, бит аны сине крәшен дигәнең ди. Менә шулай дип әйтегез ди үзең син. Крәшенчә татай буламы, Таня? Татай була, кайбер якларда татуш татук. Менә безнең якларда татай. Костюмнар ягыннан да, сингл милли костюмнарда синең әле бер костюм комплектың бар, әбиеңнән калган ялгышмасын. Менә ул кием турында миңа күпме кеше Таня, кием мондай күлмәк, менә сиңа килешә, кайбер кеше аны кия да алмый әле дип. Мәйтәм, ну мин менә крәшен күлмәген киеп чыкмасам, кем киеп чыга алады, мәйтәм. Менә шул крәшен күлмәген, костюмын киеп чыккан аркада, менә сез беләсез аны крәшен күлмәге икән. Ә менә мин дә киеп чыкмасам, аннары каян беләләр инде. Андай моментта бар. Мәсәлән, халык, крәшен халык җыры, мин бит анда эстрада күлмәгеннән чыксам, җырлап чыгам мин аны, но мин үзе теге
рахат хис етмеймін, міне нешіктір скованный деп айтайын мені. Но кірәшін күлмәгенше кейсем былай етіп жырлай бейдімін. Орнына жеткізіп. Соңа көре әбейім күлмәгі бар. Ол меңаны yüzümüzге қызылық кетірмәгіне деп берді. И шуңа көре міне аны киіп. Енді менің білен 3 ел сәхнәдә шығыш ясыйдырым. Аннар енді искеле башлады мен жәллейм. Шат шундайны тіктіріп, аның білен сәхнәге шығып, мен шығышлар ясыйм міне. Һәм әлеге нуктада минем синең гаиләң турында сөйләшәсе килә. Син кияүгә чыктың. Хәзер инде син яшәмий. Һәм ялгышмасам, синең ирең синнән яшьрәк. Ничә яшькә яшьрәк? Кем каян беләсез сез аны? Мен бер кешегә дә сөйләдем. Бер интервьюга сезнең ирегез сездән яшьрәк. Мен каян беләсез сез аны? Мен ярты елдан гына белдем. Ничә яшькә яшьрәк? Минем ирем миннән 5 яшькә яшьрәк. Но сөйләшкәндә менә аны күрсәгез, миннән 5 яшькә олорак дип уйлыйсыз сез аны. Шуңа син беренче ярты елында теге ничектер белмәдең дә аны. Ничектер белмәдем инде. Без аның белән Кукмара районында bir авылда концерт куядык без, благотворительный концерт. Керәшеннәрнең яшьләр җитәкчесе бар безнең Лёша Алексей Дмитриев әйтә, Таня, әйдә Кукмарада bir концерт куябыз. Менә шулай бер гаиләгә булышырга кирәк. Мәйтем, ярар, давай. Керәшен яшьләре белән төрле шәһәрләрдән җыелып концерт ясарга булдык. Әле 21 май көнне мин монда бизәндем, мәйтем, все концертка барабыз, мәйтем, чәчләрне ясадым. И шутырдап китте җаңгыр, бөтенләй бер акты. Мәйтем, все мәйтем булды бу. Ярар, мәйтем, хәзер сейчас заново все переделывать. Чыгып бара машинага, именно анда тоже шулай жактыра. Кем кергәнен күрә алмыйм, но теге кыяфәте буенча теге минем танышка охшаган. Мәйтем, мәйтем, привет. Теге Денис түгеде минем танышында. Якынрак килсә, кем икәнен дә белмим, мәйтем, извините. Здравствуйте, дидем дә киттем мен. Менә ул минем булачак ирем булган инде. Ул концертта, ул үзе белеме буенча программист, теге төрле тоташтыра торган ноутбукларны, экраннарны шул булды инде. Концерт үтте дә, мәйтем, спасибо за вашу работу. И минем знакомый әйтә, ник син аңа вы дисең? Мәйтем, беренчедән мин аны белмим. Мәйтем, икенчедән ул ират. Мәйтем, мин белмәгән иратларга мәйтем, дип ничек әйтәм инде. Өченчедән мәйтем, ул миннән олырак. Хәбәр миңа карап торалар. Ул синнән олырак түгел дип, мәйтем, кая инде? Ул миннән зуррак. Аның теге сөйләшүләре, үзен тутулары, анда безне ашатканнары, үз артыннан савыт сабаларын жуып, бөтен кешене карап, мәйтем, бу буларның минем иң ответственный кешеләр ахыры. Мәйтем, ничек инде мәйтем, миннән мәйтем, тошлырак инде бу мәйтем. И бу минем янга килә дә, паспортын аша, анда 2003 мәйтем, ужас. И вообще ойламадым, тегем бу минем булачак ирем, без аның белән теге бергә дуслашып йөрәчәкбез. Юк. Что-то мин үзем язган булдыммы соң, нәрсә концерт буенча инде. Аннары без аның белән аралаша башладык. Аннары мин сизәм, мин барган теге Сабантуйлар, Петраулар барган җиргә бу да минем арттан йөри. Битем, нәрсә калган монда? Әле 17 яшь, правасы юк, машинасы юк. Бөтен җиргә минем арттан йөрде. Мин әле ул вакытта ты дип күчергә дә рөхсәт итмидер. Мәйтәм, ни димәйтәм, ты мәйтәм, без вообще мәйтәм бик җирак кешеләр. Менә шулай итеп ул 1 ел минем арттан йөрде. Аннары үзгәреш җитеп булган. Ул Шаллыдан килеп, ни белмидем ул киләсен. Минем беренче үзгәреш җиле, бер шалам, и ул миңа җибәрә фотографию с зала. Я приехал тебя поддержать. Мәйтәм, ой, тагына капшый башладым, мәйтәм, лучше без җибәрмәгән. И менә шуннан бирле, ул миңа әйтә, син миңа бик ошыйсың, мин синең артыңнан почти 1 ел йөрим инде, ди. Менә 21 февраль көнне мин синең яныңа киләм дә, әтиең янына барам да, сиңа менә бергә йөрергә тәкъдим итәм, ди. Минем папа бик аптырап куйды, конечно, бу өйләнергә җиңдем әллә дип килде. Мәйтәм, юк, бик мәйтәм җаваплы, бик ответственный килде мәйтәм сорауга. Аннары без аның белән 1 ел олылар әйтмешли дружили. И аннары 1 елдан ул миңа
спектакльдә Тәкъдим ясады. Иә, тәкъдим ясады. Тинчурин театрының мәхәббәт баскычы. баскычында, иә. Иә, ничек син ул вакытка көтүп йөргәнсеңдер инде. Ничектер теге тиздән буласың. Инде театрга жыйынга да мамага айтам, миңа бүгін тәкъдим кылган беләсең сен аны, мәйтәм беләм инде. И без утырабыз, Син утырасыңдыр инде кайчан спектакль бетә. Yok, миңа ансы кызык түгел, миңа было интересно, менә ул ничек кенә китәр микән, нәрсәне әйтер микән. И спектакль бетте, монда уже артистлар теге поклонга чыгалар. Ха, мин киләм дим, әйтәм, аха, әйтәм бот. Әйтәм, бәк уйлап тормаган икән. Китте. Сәбәбе? Миңа был менә момент, ничек кенә свернуть тәкъдимгә, теге монда бит әле спектакль бара. И, значит, менә поклон, артистлар, янда Артем Пескунов сәхнәдә әйтә, менә бүген безнең сәхнәдә 4 пар туды, диде буга 3 4 Менә бүген безнең тагын бер пар туачак. Андагы залда кызлар шыелдый башлады. Әле без килгәч, безнең урыннар иң кырыйдагы урыннар иде. Җигеләр чыгып килгән. Барысы да уйлап әзерләгән бит. Минем урында бер кыз утыра. Мәйтәм, ярар, мәйтәм, утырган турган, мәйтәм, монда урын бар бит, мәйтәм, монсына, юк, монсына утырмый, мәйтәм, ну ярар, мәйтәм, утырдым, 10-нчы ряд, 13-нчы урыны юк. Юланнары ак розаларына чыгып, бер аягына тезләнеп, тәкъдим ясады. Мен ничек курыкмады әле, молодец. Һәм сезнең кызыгыз туды. Иә. Син инде хәзер ничә ай тәҗрибәләни? 5,5. 5,5 ай тәҗрибәләни. Ничек сиңа? Ой, меня татарчасын ничек әйтергә белмим. Я вот поняла, что такое безусловная любовь. Мин бик жукларга ярата торган кеше. Менә изелеп кенә китәм дә тагын торасы бар инде әйтәм ашы. И үземне теге үзем турында уйлыйм, үземнең уйларыма игътибар итәм. Бу минем ачуымны китермей. Теге эрегәле сәгать сайын уятып торсалар ашу килер иде ул кешегә. Ә монда теге менә хит төне буе жукламыйм. Хит 2 төн, 3 төн, айлар менә. Мәйтәм, менә күпме кирәк булса да менә жәл түгел. Вот. Барыбер син бит бик балаң кичкенә булганда ук бер әле дә кичкенәлек син инде сәхнәгә күптәннән чыга башладың. Мин баланы 2 август көнне таптым. Роддом. 3 август миңа министерстводан шалтыраталар. Алар белмиләр, что мин бала таптым. 24 августа у нас мероприятие. Прием от имени мэра. Сез булдыра аласызмы диләр? Мин роддомда булай басып торам. 3 айдан, ровно 3 айдан. Атнадан. И мен могу дидим. Ничек жырлап чыгам икәнен белмим, ничек формага кайтармын димим, но мин үз-үземә шундый условия куйдым, что менә 3 атна эчендә миңа формага кайтарырга кирәк. Әле жыраурыгы бәреп чыктым. Беренче тапкыр мин баланы калдырдым, иремә, минем мамага. Полный эшләрем пошып бетте. Мәйтәм, я плохая мать, мәйтәм, всё. Миңа ерем әйтә, 2 сәгатькә генә калдырдың бит син анда, дип әйтәм. Юк, всё. Җылап бардым, тизрәк кайттык, ну, всё нормально. Безнең 3нче ноктабыз бу Казан дәүләт мәдәният институты. Иә. Казан дәүләт мәдәният институты 1969 елда Казанда Крупская исемендәге Ленинград дәүләт мәдәният институтының филиалы буларак ачыла. Соңрак әлеге филиал Казан дәүләт мәдәният институты дип үзгәртелә. Инде 2002 елның 4 июлендә Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университеты буларак дәүләт аккредитациясе ала. Әлеге уку йорты Россия күләмендә мәдәният, сәнгать, музей эше һәм китапханә өлкәсе өчен югары профессиональ кадрлар әзерләүче иң танылган үзәкләрнең берсе дип санала. Мәдәният институтыннан режиссерлар, музыка, бию сәнгате осталары, музей эше һәм китапханә белгечләре чыга. Син монда магистратурада һәм ассистентурада укыйсың. Иә. Син пандемия вакытында укырга керәсең. Иә. Һәм бер интервьюда әйткәнең бар, минем Мәскәү, Санкт-Петербург институтларын Иә. караган идем дип. Ләкин инде менә пандемия сәбәпле Казанга керергә булдым. Иә, дөрес. Укынмадыңмы? Мин вообще укына торган кеше түгел. Кызганычка каршы, менә ансы өчен, кстати, укынам. Менә без консерваторияны бит инде пандемия вакытында тамамлаган идек. И безнең теге выпускной дип әйтим инде БКЗда үтмәгән, консерваторияның ишек алдында гына булды, безгә дипломнарны тараттылар да, шуның белән шул кайтып та киттек. Менә ул елны теге уку йортларына
башка шәһәрләргә барып та булмады бит инде, теге локдаун булды. Әйтәм, ярар институтка биреп карыйм. Ник институтка? Чөнки минем теге профессиональный уровеньда җырга өйрәнгәнем булмады. Консерваторияда анда инде академ вокал. Академ вокалга анда магистратурага кирсәң, анда инде гомер буе академ вокалны башта өйрәнергә кирәк магистратурага керер өчен. Ә минем народный вокалга керәсе килә иде, ә ул безнең институтта гына бар. Мин документларымны җибәрдем. Без теге Zoom аша гына анда шундый окошка күп укытучы утыра, кемнеке аңлап та биреп, күреп тә бетереп булмый, анда җырлыйсың, перебой. Аннары җырлап бетердем дә, экзамен бетте. Мәйтәм, булар нәрсә ишеткәннәр микән? Мәйтәм, ничек булган микән? Мәйтәм, үзелгән микән, үзелмәгән микән? Ярар, документларны җибәрдем и все, тишина. Мәйтәм, мин укырга кирдемме соң, укырга кирмәдемме соң, мәйтәм, белгән дә юк. И бер көнне мама белән өйдә өй җыештырабыз, өйне җыештырып бетердек та, только караватыма утырдым, мәйтәм, все. Инде телефон номер шалтырата. Алло. С Татьяной Ефремовной, я говорю, да. Подавали в институт, мәйтәм, да. Вас беспокоит Венера Хатун. Шалтырып бастым. Мәйтәм, здравствуйте, мәйтәм. Венера Хатунны тавышын танымадыңмы? Башта юк, ник менә танымадым. Без аның белән ярты сәгать буе рус телендә сөйләштек. Бу мине рус кызы дип уйлаган. Теге дипломнарымны карадым, үземә аласым килә. Теге диапазоннарны бүтән берне сөйләштек тә. Уже сөйләшеп тә бетерәдерик, мин ниндидер татар телендә сүз ычкырындырып җибәрдем. И шундый пауза булды да, и Венера Хатун әйтә, бетәштин керәшен кызымы диде. Мәйтәм, да, мәйтәм. Соң ник алайсың азапланып, ярты сәгать рус телендә сөйләшеп утырабыз дип мәйтәм. Син аңлыйсың, мәйтәм, аңлыйм. Яннары сөйләшеп киттек. Син давай менә институт миссияны үземә алам. Сентябрьгә килгәч репертуарны төзибез, сөйләшәбез, шулай дип мин монда укырга кирдем. Менә мин укыдым, Венера Хатунны үзе дә яртылаш керәшен кызы икән дип. Ие, дөрес. Минем әби белән аның әнисе подружкалар булган дип әйтик инде, күрше кызлар. Мин аны үзем беләдерим, аңа әйтәсе килмидер я. Теге бар бит әле, менә үзләренекен тарталар дип андай бер булмасын өчен. Мин анда укырга кергәндә, безнең анда теге ознакомительный дәрес булган, бөтен первокурсниклар теге мин каян, ник укырга килгән дип теге җырлап күрсәтәсең, сөйләп күрсәтәсең. Мин сәхнәгә мендем дә, анда бер бүлмәдә бар сәхнә. Мәйтәм, мин консерваторияны тамамладым. Мәйтәм, миңа шулай, мәйтәм, шуның хәтлек яшь, мәйтәм. Минем, мәйтәм, җырларга именно өйрәнәсем килә. Теге не так от природы, как Бог на душу положил инде, ә менә белеп, аңлап. Мәйтәм, мин монда ради корочки мәйтәм килмәдем. Дипломын бирмәсәгез дә була, әле ассистентураның дипломы һаман монда ята. Үземнең расписаниедә булмаган параларга йөридерим. Беренче курстагы бакалавриатлар белән бергә спектакльләр куеп йөридерим. Мәйтәм, мин дә катнашсам ярыймы? Мәйтәм, минем андай әйбердә катнашканым юк. Мәйтәм, мин дә катнашыйм әле. Ну да ярар, давай кил, безнең шундый расписание. Карыйсың бит инде фильмнар, Студ весна, теге студенческая жизнь, мәйтәм, Студ весне, мәйтәм, катнашам Алла бирсә. И миңа әйтәләр монда, кем Студ веснага бара дип. Мәйтәм, магистратураның мәйтәм беренче первокурсниклары барса ярыймы? Барасың киләме әллә дип. Мәйтәм, бик барасы килә. Мәйтәм, бу не закрытый гештальт. Әйдә ди, әзерләнәбез. Без анда керәшен халык җырын, Тихо гуляй мой милай җырын әзерләдек. Венера Хатун белән әзерләндек. Менә ул безнең өчен, минем өчен укытучы гына түгел, әни кебек булды. Әле хәзердә шулай. Василисаның хәлләре ничек? Синең хәлләрең ничек? Ашатасыңмы? Бөтен әйберне сорап тора. Менә ул көнне дә мин конкурска үзем барган идем. Нәрсә киеп барасың? Фотоларың фотога төшеп җибәр. Кичтән теге әзерләнеп куй, миңа шалтырата, настрой ничек? Башыннан ахырына кадәр ул процессны бик менә карый. Венера Хатунны бик күп кеше шулай дип әйтә. Аны менә ничектер ул теге уку ягын гына карамый, ә ничек яши студент, барысы да бармы аның. Ул бит репертуарны бик щепетильный итеп сайлый, чөнки синең җырлый торган репертуарың синең өчен органично булырга тиеш. Шуңа күрә үз характерыңа, үз яшеңә туры китереп, менә ул безнең бик изучает, теге без нинди кеше икәнен, менә репертуарны да туры китереп, теге диапазонга гына түгел, но и үзеңнең күңелеңә.
Һәм шулай ук Венера хатынны бик кырыс укытучы диләр, үзе дә шулай диде безнең интервьюда. Мине усал укытучы дип. Белмим ник алай дип әйтә торганнардыр. Менә мин мамага да әйтәм, теге укый башлагач, мама әйтә, менә аны строгий диләр, кырыс ди, шулаймы ди. Мәйтәм, беләсеңме? Менә аны кырыс укытучы дип әйтәләр, укымый торган студентлар. Мәйтәм, минем студентлар укымаса, мәйтәм, миндә кырыс булыр, шуң ашуда килә бит әле, ул күпме укытасың, ул мәсәлән, жалкау, жә башка параларга җирмәсә, анда синең нинди кеше булсаң да шуң кишегә, мәйтәм, әле ул мәйтәм бик деликатны, мәйтәм, урынына җиткезеп әйтәм, мәйтәм, кырыслыгың булмаса, характерың булмаса, неужели инде менә театрда 40 ел эшләп, институтта педагог 25 ел эшләп, мәйтәм, андай успешный кеше булып булмыйдыр дип уйлыйм мин. Һәм инде хәзер синең соло карьераң турында сөйләшик. Тиздән син соло концертыңны әзерлисең дип ишеттем. Алла бирсә, Сөйләп кит әле, нәрсә була, нәрсә көтә безне, кайчанрак була? быел, Алла бирсә, яз көне май айында минем беренче дип әйтсәм дә була, тәүге концертым булачак. Менә дөресен генә әйткәндә, минем репертуарымда фолк җырлар күп, этник җырлар күп, халык җырлары да күп, эстрада җырлары да бар. Менә режиссер яктан миңа менә үз-үземә бик авыр иде, әйтәм, моны ничек кенә җыеп бетерергә, теге бер-берсеннән әкрен генә агып чыгарлык өчен. Теге әле бит ул тамашачыны да туйдырмаска тиеш. Менә Артур Хайруллин белән элемтәгә кереп, Алла бирсә, матур концерт ясарга булдык. Менә без Артур белән сөйләшкәндә дә, ул әйтә, менә синеңчә тамашачы нинди хис белән китергә тиеш? Мәйтәм, беренче блокта, мәйтәм, әзрәк уйланырга, мәйтәм, тиеш дип уйлыйм мин. Менә икенче блокта әзрәк моңланып алырга да, мәйтәм, икенче бүлектә түгел инде ул, менә блок дип әйтик. Менә күңеленә, мәйтәм, рәхәт булсын. Ах, дип, мәйтәм, рәхәтләнеп, дәртләнеп, мәйтәм, өенә кайтып китсен. Һәм инде без синең концертыңны бик теләп көтеп калабыз. Рәхмәт. Хәзер мин сиңа бүләкне качырырга тәкъдим итәм. Ой, әйдәгез. Безнең инде шундый традициябыз бар. Һәр кунагыбыз тамашачыларга бүләк калдыра. Син бүген нәрсә алып килдең? Мин бүген алып килдем. Крәшнәрдә бар андый сүз адарыну. Что такое адарыну? Менә мәсәлән, берәр җиргә барасың, ниндидер әйбер аласың, но кемгә икәнен әле үзең дә белмисең. Мәсәлән, теге берәр бүләк булыр әле дип. И миңа мама әйтә, менә адарыну ничек хуҗасын таба. Менә ул өйдә ята, именно вакыты туры килгәч, менә бу әйбер, менә бу кешегә, менә и аны алып, шул бүләк итәсең. Бу минем беренче мерч дип әйтик инде. Тихо гуляй, мой милай. Бу Крәшин җырыннан минем башланды минем иҗатым. Ун яшемдә бу җырны мин өйрәндем. Крәшин халык җырлары арасында беренче клип шул җырга төшерелгән. Һәм инде Татьяна Ефремовадан менә шундый сәлам сүзләре дә ансын инде тапкан кеше укыр. Әйе. Без бүләгебезне кая качырабыз? Без Мәдәният институты янында, ул безнең сул якта. Һәм артыбызда менә шундый стелла бар. Бүләкне шул стелла янында эзләрсез. Әйе. Таня, мин инде сиңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Синең белән рәхәт булды һәм гел булганча менә шулай дәртле, моңлы рәхәт тапшыру килеп чыкты. Ой, бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен, бик зур рәхмәт сезгә караганыгыз өчен, бик зур рәхмәт. Кызык булырдыр дип өметләнәм, сезгә ошар дип өметләнәм.